Kişilikning davamı мәхәббәт бар җирдә туа яхшылык күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт. Иртә килсә, я соң килсә, мәхәббәт кешенең җанына ята. Авырлык күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт. Һәр яхшылык җирдә сабый бала күк һава салып туа гыйбрәт алырлык күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала барыбер ак болыт күләгәсе кара булып төшсә дә ак булып кала